Чираттагы кытлау хатыбыз Кобат Урта Терешка авылыннан килде. Яраткан улым, энем, абыебыз, аныгыбыз Илнар Вагизулы Бикбаев 2002 елның 4 декабрендә дөньяга килгән иде. Шул вакыттан алып инде 17 ел гомер узган. Безнең сөеклебез асыл егет булып җитеште. Инде без Иске Кулаткада гомер кичереп, улыбыз Иске Кулатка механика технология техникумын автомеханик факультетының 2 курс студенты. Ул төрле яктан да активлык күрсәтеп, окуында да, спорт ягыннан да һәм иҗат ягыннан да тырышып, беренчелекләрне яулап килә. Без аңа гел сыкланып, күзләребез тимәсен дип, яратабыз һәм хөрмәт итәбез. 17 яшь, ул бит егетләр өчен айга җитеп, күккә менеп, йылдыз төшерергә дә мөмкин булган чак. Бу вакытта барысы да хәлдән килгән сыман тоела. Без сиңа бу дәртне югалтмыйча, алдагы куйган бар максатларыңа да ирешеп, хыялларыңны тормышка ашырырга телибез. Гомер барышында онытма, авыр чакларда да, шатлыкларда да без гел яныңда булырбыз, кадерлебез. Шын күңелдән туган көнең белән тәбрик итәбез. Исәнлек, саулык, бәхет, дөньядагы бөтен яхшылыкларны сиңа юллыйбыз. Кытлы булсын улым туган көнең, юлларыңа шәшкә сибелсен. Саулыкта, ак бәхеттә, муллыкта йөрер юлың синең үтелсен. Киләчәгең якты, матур булсын, уфтанмасын изге күңелең. Алда әле тормыш юлларыңның без телибез сиңа җиңелен. Кытлы булсын балам туган көнең, юлларыңа гөлләр үрелсен. Фәрештәләр юлдаш булсын сиңа, изгелекләр генә сибелсен. Улым, безнең сиңа изге теләк, ак бәхетләр синең юлыңда. Кайгы күрмә, ширне дә сизмә, син узасы гомер юлыңда. Улым Илнарыма 17 яшь, туган көнең балам, кытлыйбыз. Исәнлек, саулык, ак бәхетләрне сиңа барыбыз да юллыйбыз. Иң изге теләкләр белән яраткан әниең Гөлия Фатиховна, апаң Юлия, сеңлең Айгөл, энең Руслан, әбиең Равия Рәкибовна, бабаң Фатих Мөнирович, Кирюшкин авылында яшәүче Галия апаң, тормыш иптәше Әмирхан гаиләләре белән. Кадерле Илнар, дөрестән дә 17 яшь дәртле мизгел. Бу туган көнегезне гомерлек истәлек итеп үткәрергә язсын. Ә инде аны бизәп, алдагы җырны сезгә юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Yazda түгел, күздә түгел, кыш көне син тугансың. Аппак карлар кебек үзең шундый шибәр булгансың. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Син шибәрдә ясап куйган шикелле, яшь гомерләр үтеп бара, кайтарлы икелле. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Ямеле үтсен синең туган көннәрең, иминлектә, исәнлектә үтсен әле гомерләрең. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә.
синең туған күніңдә бәхет шатылып кызым гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туған күніңдә бәхет шатылып кызым гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туған күніңдә бәхет шатылып кызым гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туған күніңдә бәхет шатылып кызым гомер бирсен